Biz endi rayон үзәгендә булган оешмалар белән планировкалар уздырдык. Һәрберсе үзенең территориясын бизәү буенча без тәкъдимнәр ясадык инде световой оформлениега һәм инде шушы уттан фигуралар ясау буенча басым ясасагыз дидек. Шулай ук Теңел общинде тәкъдим итә карсыннары да пожалуйста ясагыз дип. Монда инде шулай ук сезнең иҗади якын килеп оешмаларыгызны бизәсәгез иде. Һәм шулай ук инде безнең Ленин паркы белән культура паркында һәрбер оешманың үзенең урыны бар. Рәсемнәр таратылды, кар төште. Инде дүшәмбедән ныклап керешеп, алдагы атнада безнең оешмалар да бизәлеп бетсен иде. Һәм инде паркта булган үзегезнең җаваплы урыннарыгызда да эшләрегезне бетереп куйсагыз иде. Безнең 25 көнне үзәк чыршының утларын кабызу көтелә. Шушы көнгә инде безнең район күләмендә барлык төр яңа ел әзерлек эшләре дә төгәлләнгән булырга тиеш. 26-27 көнне безнең оешма предприятие авыл җирлекләренең яңа ел әзерлеген карау була. Рәйхан Филүсовна шулай ук әйтте, 26-27 көнне 2 көндә карап чыгу планлаштырыла авыл җирлекләренең. 28 көнне безнең район башлыгының балалар елкысы була. 29 көнне безнең Агыйдел җыл һәм бию ансамбле үзенең клубында маскарадны башлап җибәрә. Ул кичке сәгать 5-тә һәм сәгать 8-дә була. Аларныкы да бик күңелле була. Чакырып көтеп калабыз. Шулай ук безнең төп бәйрәм чаралары район үзәгендә 30 декабрь була. 30 декабрь көнне безнең төп бәйге 2 өлештән торачак. Аның беренче өлеше Сингавиада 2019 дип атадык. Кар бабайлар 2019. Без инде алдагы елларны кыш бабайлар парады гелешләсәк, кыш бабайлар костюмында килеп, быел инде без әзрәк кенә үзгә формат белән кире китәргә булдык. 2 парадта да безнең төрле жанр алган кар бабайлар булачак һәм парад шулай ук безнең кар бабайлардан булачак. Монда безнең район оешма предприятиеләре, авыл җирлекләре, уку-укыту учреждениеләре катнаша. Һәм инде ул кышкы сабантуй дип игълан ителә безнең. Һәрбер оешма менә сораулар булды. Безнең нигезләмәләрдә күрсәтелгән 3 кар бабай белән килә. 3тән дә ким булырга тиеш түгел, 5-6 итәсе икән, ансы инде сезнең үзегездә. Моңа инде алдан әзерлек булсын өчен шулай ук положениелар алдан китте безнең. Һәм инде безнең Сингавиада парады башланачак техникум каршыннан, шунда җыелабыз, тупланабыз да һәм без инде монда киләбез үзәк чыршы янына урам тутырып. Менә шундайрак итеп без аны күзаллыйбыз, костюмнарыбызны инде әзерли башлагансыздыр. Администрация алдына җыелабыз, анда төрле яңа ел музыкаларына мотор флешмоблар, биюләр оештырабыз һәм безнең башланып китә шушы кыш бабайлар өчен сабантуй ярышлары, спорт ярышлары форматында. Без инде аны кызык кына итеп алабыз. Шана ярышы, мәсәлән, 2 кар бабайны утыртып берсе тарта, чиләк белән көянтәгә алдан кар тавы куеп, шушы кар тавын 2нче урынга күчерүне күзаллыйбыз инде. Аннарысын эстафета, йөгереш инде һәм каратышкалар киеп, өчесе дә бер-берсенә тотынып, күпмедер дистанцияны урап килү. Менә шундыйрак кызыклырак кына ярышлар белән без шушы снеговикларны ярыштыруны күзаллыйбыз. Икенче бәйге безнең шушы паркта була. Анда инде менә безнең ларьоклар куела башлады, ләфкәләр, коймак ярминкәсе. Коймак ярминкәсендә безнең район үзәгендә һәм авыл җирлекләрендә булган барлык белем бирү оешмалары катнаша. Менә авыл җирлекләре клублар белән инде шушы Сингавиадага әзерләнеп төшә. Мәктәпләрегез, аларның палаткалары бар бит инде һәрберсенең үзенең палаткалары белән урыннары билгеле. Кайда Сингавиада өйләре бар, шуның кырына куеп, анда төрле форматта коймакны тәкъдим итеп торырга тиеш булалар. Шулай ук яңа ел киемнәреннән инде төрлечә җыр биюләр белән шундый 2 паркта безнең ул көнне коймак ярмаркасы белән гөрләп торырга тиеш. Төтеннәр чыгып, кайнар чәйләр, менә шундый гуляние оештырырга тиеш булабыз инде. Һәм әлбәттә инде бу 2 бәйгенең дә йомгагы булачак. Biz инде иң яхшы әзерлекле оешмаларны билгеләп үтәчәкбез. Шунда администрация каршында сәгать 12-дә. Шулайраклар итеп зинаны күзаллыйбыз. Һәм шулай ук 30 декабрь көнне безнең монда инде яңа ел тройкалары көтелә инде. Хуҗалык җитәкчеләре монда утыра. Шуңа инде Айдар Әнваров җитәкчелегендә бергә фикерләшеп итеп, матур итеп инде район үзәгендә
тройкалар белән йөреп, менә шулай итеп безнең яңа ел бәйрәмен бизәрсез дип без инде ышанып калабыз. Һәм шулай ук безнең 30 декабрь көнне урыны бит инде билгеле безнең базар тирәсендә яңа ел ярминкасы оешачак. Шулай ук авыл хуҗалыгы, КФХлар, шәхси кешеләр монда инде катнаша дип көтелә. Лиана Рамиловна җитәкчелегендә ул оештырылачак. Барыбер ит, каз, үрдәк, ниләр, күркәләр инде барыбер яңа ел өстәленә кеше инде ул эзләнә. Алдан инде без ярмарка дип газетада да бер афиша әйтсәк, кеше шушы көнне инде бу продукцияларны алыр иде үзләренең яңа ел бәйрәмнәренә. Шулай ук 30 декабрь көнне безнең беренче маскарад була район мәдәният йортында кичке сәгать 7-дә. 31 көнне иртәнге якта без авылларга чыгабыз, сезнең бәйрәмнәрдә катнашабыз көндез. Монда инде үзегез ничек оештырасыз, ансы һәрберегезнең үзегездә. Һәм 31 кичтән инде җыелып, тагын 2 сеанс маскарад карыйбыз. Кичке 5-тә һәм кичке сәгать 8-дә. Һәм өйләргә кайтып инде сәгать 12-не бергәләп гаиләләрдә каршылагач, шушында администрация каршында үзәк чыршы янына бәйрәм концертына, яңа ел салютына чакырып калабыз. Инде барыгыз да актив булырсыз дип ышанып калабыз. Шушы чараларда инде бергәләп матур итеп катнашырбыз дип көтеп калабыз. Шулай информировать итеп кенә китәм. Безнең 23 көнне балаларыбыз Ритеп оештырган ялкыга баралар 46 укучы ярышалыга. 25 көнне безнең 27 укучы президент ялкысына бара. Һәм инде 23-ннән 26-сына тәкъдим итәбез мәктәпләрдә чыршы бәйрәмнәрен. Һәм 27-сеннән 8 январьга кадәр мәктәпләрдә безнең каникуллар.